Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина, исәнмесез? Корактан кола, янгыннан калмый. Габдрахман авылында гаиләне йортсыз калдырган янгыннан зыян күрүчеләр ярдәм эзли. Пока безнең иебез югал торырга. Файдалы экскурсия. Мәктәп укучылары асфальт салу кагыйдәләре белән таныша. Я бы хотел заняться этим, потому что интересно это все. Әлмәтнең традицион хоккей турниры тәмамланды. Боз өстендәге кызу көрәштә Колабы спортчылары беренчелекне яулады. Хожу практически 99% игр я сюда хожу. Июльдә Габдрахман авылындагы өйдә янгын чыгып, гаиләне яшәр җирсез калдыра. Кыска ялганыш аркасында шәхси йортларның берсе тулаем янып бетә. Күршеләре, танышлары бәләгә юлыккан авылдашларына булыша. Әмма үз йортларыннан башка яшәүчеләр күршеләрендә, дусларында яки эштә кунарга мәҗбүр. Ярдәм эзләп, алар безнең телекомпаниягә мөрәҗәгать итте. Миндер чытыр-чытыр иткән тавыш ишеттем. Минем спальный тәрәзәм верандага карап тора инде. Верандадан карасам, ут капкан иде верандада, тәрәзәдән күренеп тора инде яктылык. Мин чабып чыктым да сүндереп карыйм әле дип, сүндерим дип, сүндерә алмадым. Ул көнне Сәрия ханымның улы төнге сменадан кайтып яткан гына була. Иртәнге сәгать 9 тулып узгач, Рәмиз Гатауллин әнисе белән янган йорттан чыга. Янгынны мөстәкыйль сүндерү яки документларны алу омтылышлары нәтиҗәсез була. Тиз арада янгын диварга һәм түбәгә күчә, йорт эче төтен белән тула. Вызвали пожарных и, соответственно, ждали. Пожарные приехали быстро. Янгын сүндерүчеләрне чакырдык. Алар бик тиз килделәр. Рәхмәт. Янгынны сүндерә башладылар, ләкин ут инде бик каты таралган иде. Һәм без берничек тә сүндерергә өлгермәдек. Йорт тулысынча нигезенә кадәр янып бетте. Эчендәге әйберләр дә, документлар да калмаган. Не осталось ни вещей, ни документов. Там. Төнге яшеннән соң ут үткәргеч чыдамыйча, янгын иске верандада чыга. Теперь мы хотим построить на этот же фундамент новый дом. Хәзер без шул ук нигезгә яңа йорт төзеп керергә телибез. Шуңа төзелешкә акча җыю счетын ачтык. Чөнки хәзерге вакытта яшәр урыныбыз да юк. Без күршеләрдә кунабыз. Абый белән мин эштә. Кай вакыт көндез я иске мунчада, я гаражда йоклыйбыз. Мама тоже у соседей. Иногда днем спим или в бане в старом, или в гараже. Алар булышалар, рәхмәт яусын. Киемнәр алып киләләр, продуктлар алып киләләр. Аларга Алланың рәхмәте яусын барсына да. Безгә булышканнар өчен, безне ташламаганнар өчен. Пока безнең иебез югал торырга. Корактан кала янгыннан калмый ди халык. Шуңа өстәп ил төкерсә күл була дигән хаклыкта яшим. Бүген Насибуллиннар гаиләсенә барыбызның да ярдәме кирәк. Аларга матди ярдәм күрсәтергә әзер булганнар өчен гаиләнең хисап номерын экраннарда күрә аласыз. Шәһәр автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләренең эшенең кызган чагы. Хәзер исә ул яңгырлар яву белән бәйле. Алар бу көннәрдә яңгыр сулары канализациясын чистарту буенча планлы эш алып баралар. Көн саен су кабул итүче канализация люкларын чистарту өстендә эшлиләр. Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Яңгыр һәм кар суларын агызу системасы территорияны төзекләндерүнең мөһим өлешләренең берсе. Канализация люкларын даими рәвештә контрольдә тоту, аны чистарту әлеге атнага шәһәр автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре алдында куелган вазифа. Икенче атна дәвамында барган көчле яңгырлар дөрес юл белән ливневкалар аша агып китәргә тиеш. Агу юлы тыгылса, су өскә чыгып, машина йөрү, велосипедчылар һәм җәяүлеләр юлларын басып китәргә мөмкин ди белгечләр. Если будет у нас переполнена ливневка, получается, то разлив сточных вод пойдет как бы на тротуары, на проезжую часть. Әгәр безнең яңгырлар явып, ул сулар агып китәр юл тапмаса, люклар тулып торса, сулар агымы тротуарларга, юлларга китәчәк. Шәһәрнең канализация һәм лотоклар шелтәре әзер, барысы да чистартылган. Без язгы ташу вакытыннан бирле яңгыр канализацияларын, лотокларны әзерли башлыйбыз. Все очищены, мы уже начиная с ранней весны, к моменту половодья, начинаем подготавливать ливневые канализации, лотки. Но бывают такие моменты, например, вот сегодня наше утро началось с мониторинга наших ливневых лотков, канализаций, дождеприемников.
Көчле яңгырлардан соң люкларны ком, чабылган үлән, ботаклар гына түгел, күн күреш шупшары да тыгылдыра. Еш кына полиэтилен пакетлар люкның авызына эләгеп, аны каплап куя. Нәтиҗәдә су люкка эләкми. Шуңа күрә автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре көндә люкларны контрольдә тотып, чистартып торалар. Ну, результат вот вы видели. Нәтиҗәдә люк чиста кала, су агарга тулысынча шартлар үтәлгән. Мондый очракларда тоткарлык күзәтелми. Застой не получается, не случается. Люк тыгылган очракта шәһәр автомобиль юллары идарәсенең гаризалар кабул итү бүлегенең 260010 номеры буенча шалтыратып хәбәр итү мөмкинлеге бар. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңгыр вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шәһәр автомобиль юллары идарәсе муниципаль унитар предприятие хезмәткәрләре мәктәп укучылары өчен яңадан мавыктыргыч экскурсия үткәрде. Беренчесендә укучылар шәһәр киңлекләрен карап тоту буенча төрле эшләр белән практикада танышырга мөмкинлек алсалар, бу юлы яшь кунаклар асфальт салу кагыйдәләрен белде һәм махсус техника белән таныша алды. Тулырак алдагы материалда. Экскурсия барышында инносфера фәнни үстерү үзәгенең җәйге интенсивында тәрбияләнүчеләр юл хезмәтләре эшенең үзенчәлекләре белән танышып, асфальт салу процессын үз күзләре белән күзәтә алды. Шәһәр автомобиль юллары идарәсенең баш инженеры Рафис Нуришанов балаларның барлык сорауларына җентекләп җавап бирде. Есть разных типов асфальтобетона. Есть ШМА, есть тип Б, А, В, Г. Очень широкий ассортимент асфальтобетонной смеси. На данном объекте мы ложим ШМА-15. Чем отличается асфальтобетонная смесь? Асфальтобетонная смесь отличается от состава. Инертный материал, который добавляется в состав асфальтобетонной смеси. Үз эшенең профессионаллары белән җанлы аралашу балаларда эшчән кызыксыну уятты. Мне понравилось то, что я узнал, как кладут асфальт. Миңа асфальтны салу этаплары, мөһим нечкәлекләре һәм яхшы юл өчен нәрсә таләп ителгәне яңалык булды. Киләчәктә мин моның белән шөгыльләнергә теләр идем, чөнки булар барысы да бик кызык. Я бы хотел заняться этим, потому что интересно это все. Артем Сураев экскурсияда махсус техника белән кызыксынып калган. Эшнең чынлыкта нинди авыр булуын күргәч, бу һөнәр ияләреннән хәзер аеруча соклана. Первый раз вижу, как укладывают дорогу. Беренче тапкыр юлларның ничек салынганын күрәм һәм хәзер яхшы юллар ясауның нинди зур хезмәт икәнен аңлыйм. Технология буенча эшләмәсәң, ул ярылырга яки сынарга да мөмкин икәнен беләм. Правильно не положить бетон от воды, он может треснуть и сломаться. Монда экскурсияләр күркәм традициягә әверелеп бара. Оештыручыларның планнарында киләчәктә балаларга шәһәр урамнарыннан карны җыештыруны күрсәтү һәм аларны кар чистарту техникасында йөртү. Алсу Нуриева, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Августның һәр икенче якшәмбесендә илебез төзүчеләр көнен билгеләп үтә. Бәйрәм алдыннан Әлмәт иҗтимагый үзәге үз диварларына шәһәребез һәм районыбызның мөһим объектларын төзүдә һәм реконструкцияләүдә катнашкан архитекторларны кабул итте. Төзелеш тармагы вәкилләренең һөнәри бәйрәменә багышланган тантаналы чарада Ләйсән Галиева булып кайтты. Мондагы атмосфера горурлык хисе белән тулы. Алып баручыларның проектның грандиозлыгы, архитекторларның һәм төзүчеләрнең фидакар хезмәте турында әйткән һәрбер сүзләрен залда бар горурлык хисенә уята. Татнефть компаниясе генераль директорының сәнәгать төзелеше буенча урынбасары Альберт Нуримиев җылы котлау сүзләре белән чыгыш ясады. Ул катнашучыларның һәркайсының эшенең мөһимлеген ассызыклады. Төзүчеләргә үз эшләренең нәтиҗәсен булдырып кына калмыйча, алардан гаиләләре белән файдалануларын теләде. Чарада төзелеш тармагының иң яхшы вәкилләрен бүләкләү тантанасы узды. Татнефть компаниясе колабыз төзелешендә һәм шәһәребезнең үсеше процессында актив катнашучы булып тора. Ул трак комплекслар, социаль һәм сәнәгать объектлары, транспортлар юллары төзелешенә финанс ягыннан шактый ярдәм итә. Работа строительства очень интересная. Төзелештә эшләү бик кызыклы. Син көн саен үз хезмәтеңнең нәтиҗәсен күрәсең. Кабинетта эшләгәндә дә, кырда да. Моннан тыш бу бит кешеләр белән эшләү.
Быйыл Татнефть компаниясенең көче белән Риза Фәхреддин исемендәге үзәк мәчет төзекләндерелде. Әлеге объектта төп катнашучыларның берсе төзелеш проектлары җитәкчесе Илшат Сәфиуллин. 20 ел элек сайлаган һөнәре иҗат процессы белән аны илһамландыра. Яңа объектларның барлыкка килеп җәмгыятькә файда китерүе, аны күрә тою мөмкинлеге үзе бәхет ди төзүчем. Төзүчеләр төзелгән биналар, юллар һәм башка корылмалар, алар халык өчен, кешеләр өчен файда китерәләр. Шуңа күрә бик сайладым. Төзелеш проектлары җитәкчесе Камил Гайнетдинов әтисе үзеннән бару теләге аны шушы һөнәргә китереп җиткерә. Тырышлык белән барлык авырлыкларны җиңәргә дә әти өндәп өйрәтте дип билгели ул. Әлмәт халыгы өчен безнең яңартылган мәчет бик матур, бик кирәк. Хәзерге заманда молодежьга да керсәң булганда. 2018 елдан Югары нефть мәктәбе кампусын төзү проекты гамәлгә ашырыла. Бүгенге көндә лаборатор тикшеренү корпусы, спорт комплексы, торак квартал һәм балалар бакчасы эшли. Заманча укыту лаборатория корпусы кампусның төп объектларының берсе булды. Бу проектны тормышка ашыру артында талантлы архитекторлар Мәскәү кызлары тора. Алар дизайнны эшләп кенә калмыйча, төзелештә дә актив катнашканнар. Бәйрәм атмосферасы якты концерт программасы белән дәвам итте. Ел сайын Әлмәттә уза торган традицион Әлмәт Oilers Cup турниры 10 августта 2 матч белән старт алды. Көндез Казанның Барс һәм Нефтекаманың Тарос командалары уйнады. Татарстан башкаласыннан команда өстенрәк күренде һәм исәптә алда барды. Ләкин озакта үкенечле хата аркасында Тарос исәпне тигезли, ә овертаймда Нефтекамалылар 3-2 исәбе белән җиңү яулый. Шул ук көнне кич белән Нефтяник белән Югра командалары буз өстендә очрашты. Кайнар уенны безнең төшерү төркеме дә күзәтте. Толырак алдагы минутларда. Беренче тамашачылар боз аренасына уен башланырга сәгать ярым кала ук килә башлады. Җанатарлар ягыннан командаларга мораль ярдәм итү аерым урынны алып тора. Күпләр уен кызу, мавыктыргыч һәм киеренке булыр дип уйлый. Болею сегодня за Нефтяник. На него мы уже ходим второй год, как переехали сюда в Альметьевск. Болеем за них. Мы приехали с Ханты-Мансийского автономного округа, город Нягань. Переживать будем, конечно, за хоккейный клуб «Югра». Болею, наверное, понятно за кого, за наш Нефтяник. Я до него давно болею, с 82 года, тогда «Спутник» назывался. Как бы, хожу практически 99% игр я сюда хожу. Беренче һәм икенче периодта хуҗаларны кагыйдә бузулар эзәрлекли. Составлар алмашкандагы игътибарсызлык та моның сәбәбе булып тора. Нольга 0 исәбе белән уен 3нче периодка һәм аннары өстәмә 5 минутка күчә. Шуны да искәртеп үтәргә кирәк. Ул турнирда рәттән 2нче тапкыр үткәрелә. Ләкин бу овертайм озакка сузылмый. 25нче секундта ук Искәндәр Мулюков тапшыруыннан матчта ноктаны Вадим Хлопотов куя. Бу очрашуның иң яхшы уенчылары дип Нефтяник командасыннан капкачы Евгений Киселев һәм Юградан Владимир Сахацкий билгеләнә. Әлмәт Oilers Cup турнирының икенче көндә юбилейный спорт сарае бузында 2 матч уза. Көндез Югра һәм Барс уйнаса, кич белән җанатарлар Нефтяник һәм Тарос катнашында боз өстендәге татар-башкорт көрәшенә шаһит булалар. Соңгы көн уеннары узганнан соң урыннар түбәндәгечә билгеләнә. Турнир таблицасының азагында Тарос командасы 3нче урын Юграныкы, 2нче урында Барс һәм җиңүчеләр булып Нефтяник командасы таныла. Алсу Нуриева, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Телекомпания безнең өлкәннәр көненә багышланган «Непреклонный возраст» дип исемләнгән яңа телевизион проекты старт ала. Районыбызның иҗат коллективларын токмаклар бәйгесендә катнашырга чакырабыз. Катнашучыларның яше 60 һәм 60-тан өсте. Җырны бары тик минус фонограммасына гына җырларга рөхсәт ителә. Шулай ук аның хронометражы 4 минуттан артмаска тиеш. Барлык чыгышларда Луч телеканалының эфирында күрсәтеләчәк. Ә проектка керү өчен гаризаларны 2 сентябрьгә кадәр экраннардагы почтага яки 8919 622 0182 номеры буенча телеграм шелтәренә җибәрү мөһим. Катнашу шартлары турында тулырак мәгълүматны 32 87 78 телефоны буенча яки безнең шелтәрләрдән белергә мөмкин. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.